Ният шәһәре 10-нчы урта гомуми белем бирү мәктәбенең 4-нчы А сыйныфы укучысы Гафурова Диляра кызы. Анис Кари, кыз бабай. Яшел сыршы тирәсендә җыелып бер тугандан әйлән-бәйлән уйный идек. Килеп керде кыз бабай. Эй, кыз бабай, кыз бабай. Хуш киләсең үз бире. Шатланышып җир белән каршылыйбыз без сине. Ак таягың кулында, аппак тунан кигәнсең. Бүтән төшең бәсләнгән. Күп җир гизгән икәнсең. Эй, кыз бабай, хуш киләсең үз бире. Кунак кебек килер дип, күптән көттек без сине. Эй, кыз бабай, хуш киләсең үз бире. Кунак кебек килер дип, күптән көттек без сине. Рәхмәт, күп бүләк китергәнсең безгә син. Безнең дусларыңны сөендерим дигәнсең. Бәйрәмебез син килгәч, матурланды тагын да. Бик күңелле уйнавы, яшел сыршы тирәсендә. Эй, кыз бабай, безнең сөйгән кунак син. Ямлы үтсән кишебез, безне көлдер, уйнат син.